Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Әссәләмү галәйкүм, газиз, кадерле дин кардәшләребез, дусларыбыз. 2023 ел 28 июнь көнне изге Корбан гаетендә Казан шәһәрендә менә шушы яңа бер мәчет сафка басты. Аллаһы Тәгаләнең әмере, мөфти хәзрәтләребезнең хәер фатихасы белән мәхәллә халкы мине шушында имам итеп сайлады. Шушы мәчет булсын дип, еллар буе тырышып, чабып, кайнашып йөргән бабайларыбыздан, барча төзүчеләребездән, хәйриячеләребездән, шәһәр, республика җитәкчелегеннән Раббым разый булсын. Һәм әлеге мәчет дистә еллар гына түгел, гасырлар дәверендә динебезгә, халкыбызга хезмәт итеп, рәхәт вакытта халык шушында килеп Аллаһка шөкер итсен, рәхәтләнсен, гыйбадәтен кылсын, авыр вакытларда шушында килеп, Коръәнен укып, догасын кылып, күңеленә бер рәхәтлек, күңеленә бер җиңеллек алсын һәм шушы шәһәрдәгеләр бу мәчетнең булуына иншалла шатланып торсалар иде. Моңа кадәр без сезнең белән көн саен күрешмәсәк тә, әмма ләкин WhatsApp каналлары, Telegram һәм YouTube каналлары аша аралашып сезгә вагаз нәсихәтләребезне җиткереп тора идек. Иншалла бу эшләребез безнең алга таба да дәвам итер. Ләкин Кабан арты мәчетеннән шушы Ал таң мәчетенә күчү сәбәпле, ул каналларыбызның исемнәре дә бу көннәрдә үзгәрер. Аптырап калмагыз, Раббым Аллаһ безгә һәрдаим Аллаһы Тәгалә юлында хезмәт итәргә, сезне яңадан-яңа вәгазьләр, дәресләр белән сөендереп торырга насыйп итсен, безне изге догагыздан калдырмагыз. Исән имин булыгыз. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.